Тирә-яктагы яшеллеккә искиткеч матурлыкка карыйсың да, бар җиһанны кошасы килә. Кояшы чыкса, яңгыр яуса да, җиле дуласа да, яз инде ул. Саулармысыз, кадерлеләребез? Исәнмесез, кадерле дуслар, тамашачылар, әбиләр. Ялларны утыртып, юасын юып, эшесен эшләп, шашлыклар пешереп, туганнар, дуслар белән аралашып, ял итеп уздыргансыдыр дип ышанып калабыз. Инде эш режимына да әкренләп кайтырга вакыт. Сезне Манзара тапшыуның иҗат төркеме һәм алып баручылары Әдилә Сәфәрова белән Айваз Сабиров сәламли. Кишкерәдән безгә үсәсен кисә, кишер аша диләр иде. Юкка гына әйтмәгәннәр, чөнки кишердә бик күп витаминнар бар икән бит. Казаннан 50 чакрым ераклыкта гаҗәеп табигатьле, бай тарихлы утрау урнашкан. Аны бер ягыннан Идел, икенче ягыннан Зия елгасы урап алган. Иртәнге ашка манны быткасын һәрберебез пешерә белә. Бүген без сезнең белән манник ясарбыз. Bütün dünya диетологлары ярмалар арасында иң файдалы 7 ярманы билгеләгәннәр. Беренче урында карабыдай. Менә икенче урында солы ярмасы, өченчедә арпа ярмасы, ягъни перловка. Дүртенче урында тары, бишенчедә безгә океан артыннан килгән кукуруз ярмасы. Алтынчы урында көрәндеге, җиденче урында уникаль ярма, ул да булса җитен орлыклары. Менә бу исемлектә манны ярмасы кызганыш юк. Бу ярмада витаминнар башка ярмаларга караганда азрак икән. Балалар бакчасында йөргәндә нигә бу бутканы яратып бетермәгәннәр, мин хәзер менә аңлыйм. Ася бик күп әниләр манны буткасын безгә мактый ашаталар иде. Менә мин хаклы булган моны ашамыйча. Әмма диетологлар аны җиңел үзләштерелә ди. Шуңа да манны ярмасын ашказаны һәм ишәк авырулары белән ширләгән кешеләргә ашарга киңәш итәләр. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Иртәнге ашка манны быткасын һәрберебез пешерә белә. Бүген без сезнең белән манник ясарбыз. Аның өчен безгә кефир, манны ярмасы, май, 2 йомырка, шикәр кыма һәм инде мин бүген банан истәрмен анарга. Иң беренче иттереп кефирдан башлыйбыз. Менә мин 2 стакан кефир. Сез инде 1 стакан алсагыз да ярый. 2 стакан алсагыз да ярый, бермә-бер шулай манны ярманы саласыз. Менә монда 2 стакан манны ярмасы. 100 грамм шулай май, атлан май истибез. Йомшаган үй температурасында йомшарган майны истибез. Һәм шулай без хәзер аны изәбез, булгатабыз. Хәзер 2 йомырка истибез. Шулай. Һәм инде песок, шикәр кыма салабыз. Хәзер әйбәтләп булгатабыз. Хәзер бананнарны истибез. Шулай турап. Ни зурлыкта турасагыз да ярый. Банан булмаса, бүтән яшәшә алырга, җиләк-җимеш алырга, алма да ярый. Суыткычта тагын инде әзерләп куйган ризыкларыгыз бар. Шуларны алсагыз да ярый. Ничек күңелегез тели? Суыткычта ни бары, хәзинәдә ни бары ризык белән әзерләп ризыкны була. Мин инде шулай түгәрәк итеп кенә турыйм. Һәм инде камыр кабарткычы истибез. Табабызны бик әйбәтләп майлыйбыз, бик әйбәтләп майларга кирәк. Менә шулай. Савытны нинди дә алсагыз ярый. Мин инде шундый матур савытка саласым килә. Әзер катнашманы хәзер инде без табага салабыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллага тапшырып, маннигыбызны 180 градуслы кайнар мишкә 30-35 минутка куябыз. Маннигыбыз әзер булды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла, субханалла, субханалла. Менә бит ул ничек матур гына шундый алтын су төскә кирип пеште.
Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең манник әзер булды. Шәйләрегез тәмле булсын. Аллаһы Тәгалә исәнлекләр биреп, тәмле ризыклар ашарга гына насыйп итсен. Елның 26 августында тәүге мәртәбә Татарстан Яңағасыр телерадиокомпаниясы эфирга аяк атлый. ТНВ үсә, үзгәрә, зур үрләр яулый, үзенең тамашачысын кызыклы проектлар белән сөендерә. Еллар үткән саен географик киңлектә әлбәттә зурая. Бу еллар республика тормышында нинди вакыйгалар белән истә калган, алдагы сәхифәдә бергәләп күзәтик. 20 ел Яңағасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2011 елның 11 майында Зенит Казан волейболчылары 3 ел рәттән һәм үз тарихларында 4 мәртәбә Россия чемпионатының алтын медальләрен яулады. Тагын бер елдан Казанның Рубин командасы Мәскәүнең Динамосын финалда отып, ил кубогы иясе булды. 2015 елның бу көннәрендә исә Казанда Вкусная Казань беренче аш-су фестивале булып узды. Менә бер көнне Дилә, мин урам буенча йөргәндә игътибар иттем. Хуш исләргә. Хуш исләр һәм чәчәкләр дә инде атып, шуннан арасында матурлыкка бизәгән икән безнең шәһәребезне. Чынлап та шулай. Кем инде бу матурлыкны күрми калды? Әйдәгез әле кыска гына видео сәяхәт ясап алыйк. Татарстанда кызамык белән авыручыларның саны арткан дигән хәбәр бар. Әлеге авыру ничек юга, ничек сакланырга һәм ничек дәваланырга? Бу сорауларга җавапны табиб Алина Әвхатшиндан ишетербез. Ул безнең студиядә. Алина, Исәнмесез. Нәрсә соң ул кызамык, аның билгеләре? Ничек ул күренә дип әйтикме соң инде? Кызамык авыруы Без аны көр дип беләбез. Без аны көр дип беләбез. Хәзер бигрәк тә бик популярны авыру. Мәсәлән, ул бик охшаш простуда, грипп, ОРВИ дигән авыруларга. Суык дигән кебек кенә тоела, әйеме? Нәкъ шулай, менә салкын дигән кебек башлана ул. Әйтәбез инде бурын тарту, күз кызару, конъюнктивит, күздән яшь агу, башлануы шулай башлана. Инде без аны русча әйтәбез, потом соңыннан поэтапное высыпание дип, әкрен генә тәнгә сып чыга башлый. Нәкъ шулай. Беренче башлана ул безнең колаклардан, битләрдән, муеннардан. Вот икенче көнгә, например, ул чыга башлый 4-5 көнгә, бер көн үткән саен ул арта. Баштан әкрен генә астка таба, аякларга таба төшә. Күкрәк, билгә таба, аякларга, кулларга шулай кирип чыга. Кызыл төстәге тиңгелләр бар килә инде. Нәкъ та шулай, нәкъ та шулай. Алина, ни өчен менә кызамык хәзер киң таралыш алды? Чөнки ул контингиоз авыру, 100% бирелә торган авыру. Бигрәк тә ул йогышлы авыру, һава тамчысы белән бирелә торган авыру.
шундай тиз арада үршеле торган авыру. Кешедән кешегә күчә инде. Нәкъ шулай Димәк, кешедән менә шундый авыручылар белән кем контактта булган? Алга таба. Сен белмичә дә калырга мөмкинсең менә калса. Әйе, менә автобуста бардыгыз. Кемдер төшкерде? Кемдер Сиңа төшкерде? Күчте, 100%. Бигрәк тә ул менә безнең привиттылар бар. Кемнәр вакцинация вакытында ясаткан, аларның авырулары вероятность әз инде. Бездә бар бит инде. Ашыкмагыз. Бу прививканы бит инде барлык диярлек балаларга ясыйлар ялгышмасам. 1 яшьтә ясыйлар, именно таң күп вакыттан соң ясыйлар. 6 яшьтә. 6 яшьтә. Демәк ул ничәдер 100гә якын, 100 булмаса да күпчелек балага ясатылган дигән сүз. Бу теге ясатылганнарга да эләгә аламы дигән аңлатама инде бу. Ясатылганнарга эләгә ала, шундый очракта кешеләрнең антитела булмаса. Менә кемнәр уже бу авыру белән авырткан, аларның гомерлек иммунитет кала. Аңлашылды. Менә моннан чыгып сорау. Без бит инде күбрәк балаларда булырга тиештебез. Олыларда көннәрдән бер көнне килеп чыгарган кимме менә? Яшәп ятама торган әйтеп, нидер проблемалары белмичә 33 яшьлек Айва Садыр. Килеп чыгарган ким монда бу авыру? Аллам сакласын. Бик мөмкин. Да, без бу авыруны әйтәбез, балалар авыруы дип, кичкенә балалар авыруы дип. Ансы да дөрес. Ләкин бер тигезлектә балалар белән олылар да авырта алалар. Авырый алалар. Һәм нишләргә кирәк моңа булдырмас өчен? Беренче вакцинация ясатырга кирәк. Ул яшьтә дә. Юк, кичкенәдән әле. Бу кичкенәдән вакытында менә 1 яшьтә вакцинация ясаталар, ревакцинация 6 яшьтә ясаталар. Шушы ясатырга кирәклекне әти-әниләр аңласайды. Менә хәзерге көндә бик тә күзәтелә, әти-әниләр каршы килә. Антипрививочниклар. Юк, чынлап шулай ул, каршы киләләр, бик каты каршы киләләр. Менә кемнәрдер вакцинация гына ясата, ревакцинациягә алар уже язалар, документ язалар, отказ. Безнеңчә, татарча әйткәндә инде. Вот. Беренчесе вакцинация. Профилактика вакцинация. Аннан соң күп кешеләр җыелган җирдә маска кию, битлек кию. Вакытында бүлмәләрне җилләтү. Бу стандарт гигиена таләпләре. Әйе, куллар ю, без менә шуларны күзәтергә тиеш. Аллы кеше вакцинация ясатыламы? Ясатырга тиеш. Яса, әйе, по эпидпоказаниям ясата ала. Даже 1 яшькә кадәр балалар да, 3 яшьтән 1 яшькә кадәр балалар по эпидпоказаниям ясата алалар иммунный глобулин. Минем тагын беләсез, менә нәрсәсе кызыксындыра. Үзлегү мөмкинме? Бик тә мөмкин. Бу куркыныч нәтиҗәләр дип әйтегез. Иң куркыныч нәтиҗәсе нәрсә булырга мөмкин? Шуны да әйтеп куйыгыз алдан ук. Бу хәтта соңгы леталь энцефалит булырга мөмкин, энцефалит, колак, средний отит дип без аны, уртача колак ялкынсынуы, да. Бу ялкынсыну китерә колак ишетмәүлеккә. Үлемгә китерергә мөмкинме? Бик тә мөмкин. Бигрәк тә ул үпкә авыртуы булса. Үпкә авыртуы кеше шундый. Үпкәгә төшсәме? Менә кызамык авыртуы булырга мөмкин, русча әйткәндә пневмония белән. Һәм иң мөһиме әлбәттә инде шушы авыруны вакытында дөресрәге гомумән булдырмый калу. Вакытында күреп алу. Һәм табибларга мөрәҗәгать итәргә. Әйе. Бик зур рәхмәт Алинә. Шуннан да бу авыруның без гадәттә ияләнгән сүз, без инде аны зур игътибарга да алмыйбыз. Сага бер кат куркыныч әйбер һәм игътибарга лаек әйбер икәнлеген аңлатып узыгыз. Бик зур рәхмәт. 2023 ел Россиядә укытучылар һәм остазлар елы дип игълан ителде. Бу уңайдан республикабызның иң яхшы укытучылары белән әңгәмәләр сериясен дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Буа шәһәре 2 номерлы мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Рәмзия Ибраһимова. Шуңа күрә бик сөйініп, исәнмесез дип эндәшәбез без аңа. Ни өчен сөйінеп дисәгез, Рәмзия ханым? Чөнки соңгы вакытта безнең Казан тирәсендәге укытучылар килде студиягә. Менә хәзер ераграк киттек шәһәребездән, Буадан. Ничегрәк
безнең Буа шәһәрендә бу мөгаллимлек өлкәсе, мәктәп өлкәсе шул хакта да бераз сөйләп узсагыз иде. Бүгенге көндә инде мин лайыклы ялда. Субханалла. Ләкин менә 40 елдан артык инде мин мәктәптә эшләдем балалар белән. Бу укытучылык һөнәренә килүем инде үземнең туганнарым белән дә бәйледер. Әниемнең апалары, һәммәсе дә укытучылар иде. Математика, физика, чит телләр, рус теле, татар теле һәм әдәбият укытучылары. Һәм менә бүгенге көндә дә бу эшне әле дәвам итүчеләребез бар безнең. Сезнең династиядә? Безнең династиядә бу. Сезнең династия ялгышмасам 500 еллык. 500 елга якын. Санап чыгарсак, һәммәсендә кушып, менә шушы 500 елга якын җыела. Гадәттә менә әти-әнисе укытучы булган балаларга алар әйтә, менә бу хезмәтнең нинди авыр икәнен беләбез, бер үк укытучы була күрмәдек. Сез менә шу һөнәрне сайлаганда сезгә әйтүчеләр булдымы? Шулай дип әйтүче дә булды. Әнием математик һәм физик укытучысы буларак, эше бик күп, кайткач дәфтәрләр тикшерәсе бар иде. Төннәр буе дәрескә планнар язасы бар иде. Алар барысы да бит инде күп вакытны сорый, авыл җирендә яшәгән кешенең мал-туары да бар. Гаиләсенә дә игътибар бирергә кирәк, ләкин шуңа да карамастан инде әнием үзенең хезмәтен бик яратып башкарды. Аны һәммәсе дә хөрмәт итәләр иде. Мин инде үзем әнием математик укытучысы булса да, мин үзем рус теле укытучысы булырга хыялландым, чөнки безнең мәктәптә 5нче сыйныфтан безне рус теленә өйрәтүче Әлфия Хәйретдиновна бар иде. Ул яшь кыз, яшь кешеләргә бит инде балаларның күзе төшә. Без аны бик яратып, аның дәресләрен бик көтеп аладыр идек. Менә шуннан соң инде мин үземә дә рус теле укытучысы булам дигән максат куйдым. Һәм Казан дәүләт педагогик институтына укырга кереп, шуны тәмамлап, укытучы булып чыктым. Аннан соң инде безнең гаилә кыру сәбәпле без Кайбыч районы Федорский дигән рус авылына килергә туры килде гаиләбез белән. Шунда яшәгән вакытта инде, анда инде сентябрь урталары иде, дәресләр бүленгән, миңа дәресләр юк иде ул вакытта. Озайтылган көн группасында эшләдем башта. Аннан соң инде шул вакытта рус телләре дәресләре дә бардым. Ләкин бу авылга бик күп тирә-яктан татар балалары да киләләр иде. Менә татар балалары рус авылына килеп, үз телендә сөйләшкәчтән аларга ничектер читенсенеп карыйлар иде. Нишләп инде рус авылында, рус мәктәбендә татарча сөйләшәләр дип. Мин шушы балаларны бик кызганадыр идем. Нишләп соң менә шушы балаларга үз телебездә сөйләргә мөмкинлек юк дип. Нишләп без татар теле дәресләрен кертмибез соң дип уйлыйдыр идем инде. Үзем рус теле укытучысы булсам да, ләкин без инде институтта укыганда татар телендә укыдык, әдәбиятны да укыдык. Шуңа күрә инде менә сөйләшеп директор белән татар теле һәм әдәбияты дәресе кертә башладылар. Ләкин ул я булмаса нулевой дәрес дип бара иде, я булмаса 7нче дәрес дип. Башка рус милләтеннән булган балалар иде йоклаганда, бу балалар татар балалар күрше авыллардан киләләр бит инде нулевой дәрескә. Башкалар кайтып киткәндә алар 7нче дәрескә калалар иде. Менә шул вакытта да аларны кызганадыр идем, ләкин барыбер үзебезнең телебезгә булган хөрмәттер инде. Ничектер алар бик теләп киләләр иде дәрескә. Бу ничәнче еллар иде? Бу 79-нчы, 80нче елларда. Менә язмыш ничек итеп китереп куя. Рус теле һәм әдәбияты укытучысы булырга әзерләнгән кадр кайта рус мәктәбенә һәм татар теле әдәбияты укытучысы булып дәвам итә үзенең хезмәт юлын. Шулай. Субхана, менә бит язмышның нинди күңелле дә, мәгънәле дә яклары бар, име? Шулай итеп сез лайыклы ялга чыкканда инде татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып чыктыгыз булып чыга, име? Без инде 25 ел мен шул рус авылында яшәгәннән соң, без инде гаилә хәле буенча бу шәһәренә күчеп килдек. 2нче номерлы мәктәптә. 2нче номерлы лицейда, мин инде анда татар теле һәм әдәбият укыттым. Үзегез менә остаз дип, сез аңлашыла күп кенә укытучыларның сезгә бер мәдилә, Чишмә башында аларны сокландырган укытучылар тора. Менә сезнең дә шушы юлыгызны сайларга этәргеч биргән кеше укытучы, нинди остазлар айрым атап, аларга рәхмәтләр әйтә аласыз. Сез рәхмәтләр укыйсыз әле дә. Әле дә рәхмәт укыйм. Мин менә Казан дәүләт педагогия институтында укыган вакытта без әзерлек курсларында укып кирдек. Гали Салихович бар иде безнең, менә шушы ул үзенең тотышы белән, менә безнең укытучылык һөнәренә булган хөрмәте белән, менә миндә шундый якты матур хисләр уятты ул. Һәм мин бу һөнәрне сайлавыма бер дә үкенмәдем. Аннан соң институтта укыганда безне бик күренекле элек
министр булган Мирза Исмагулович Мәхмүтов та, аның лекцияларында да булырга, анарга курс эшләре дә язарга туры килде. Аннан соң Лиза Кирна Шакирова, менә алар инде бүгенге көндә юктыр, ләкин менә аларга дага булып барсын иде менә шушы Амин. Сүзләребез. Мин аларга бик хөрмәтлемен. Менә шушы укытучыларга карап та инде ничек булырга, ничек итеп үзеңне тутарга, дәрестә ничек булырга. Аннан соң иң беренче педагогия институтында укыган вакытта менә Борисковда хәзер хәтерләмим мәктәп номерын. Без шушында беренче практик дәресләр үттек. Менә шунда Барлас Камаловның апасы Дина Мухаммедовна белән мин иң беренче дәресләр биргән идем. Менә шулар. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле Рәмзия ханым. Шуннан да менә сез ничек рәхмәтле булган кебек, сезнең укыткан шәкертләр дә сезгә рәхмәттә булсын. Чөнки рәхмәтне сизү, ишетү ул кешенең үзенең гомере, тормышы бушка узмаганын тоерга ярдәм итә, сөенергә, канатланырга. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегезгә. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт. Ерак тарих битләрендә калган сугыш афәте кайтаваз булып буыннардан буыннарга күчә. Һәр чак уйланырга, ватан азатлыгы хакына башларын салган батырларны онытмаска чакыра. Буа районы Әлки авылында туып үсеп, хәзерге көндә Казанда яшәүче Хайретдиновлар гаиләсе җиңү көнен дулкынланып каршы ала. Әтиләре Низам абый Хайретдинов рухына багышлап Коръән ашы уздыру да бу гаиләдә матур традиция икән. Ал нурларга төренеп кояш байый, үткән еллар килә күңелгә. Җиңүләрне яулап алган көннәр онытылмас гомергә. Онытылырлыкмыни соң? Сугыш салган яралар әле һаман да сыкрый. Низам абый Хайретдинов 1910 елда Буа районы Әлки авылында крестьян гаиләсендә туа. Сугышның беренче көннәреннән үк ватанны сакларга китә. Взвод командиры сержант Хайретдинов Сталинград өчен барган сугышларда каты яралана, контузия ала. Госпитальдә озак вакытлар дәваланса да, бер аягын, бер күзен саклап кала алмыйлар. 43 елның язында ул таякка таянып туган авылына әйләнеп кайта. Колхозга эшкә керә, колхозда атлар җигеп, умарталар, балкытлар тотып, балкытлар карап, зиратлар эшләре чистартып, менә авыл хуҗалыгында булышып, дөнья тормыш күрә. Әниебез белән бергә 50 ел гомер бергә үткәреп яшиләр. 10 бала табалар. Батырлыгы өчен 2нче дәрәҗә ватан сугышы ордены, медальләр белән бүләкләнә. Безнең 90 елда иебез янып китеп, әткәйнең бөтен орден медальләре шунда җанды, хатлары күбейде. Әйе, якыннарына карар өчен санаулы гына фотосурәтләре калган. Әтисенең күргәннәрен Исламия ханым бүген балаларына, оныкларына сөйли. Җиңү бәйрәмен оныклары да дулкынланып каршылый, шигырьләр өйрәнәләр. Киткән чакта егетләр сугышка бу буш булып калды ихатта. Һәр сугыш ул елларны түгел, кеше гомерләрне югалта. Войны я не видел, но знаю, как трудно народу пришлось. И голод, и холод, и ужас. Все им испытать пришлось. Пусть мирно живут на планете, пусть дети не знают войны. Пусть яркое солнышко светит, мы дружной семьей быть должны. Ярдәмчел, игелекле, эшчән сугыш ветераны Низам абыйны сугыш яралары моннан 30 ел элек бакыйлыкка алып китә. Балалары ел сайын май айында аның рухына багышлап аш уздыруны гадәткә керткәннәр. Саф шишмә агымы кеше тормышы аша үтә, аны юа, чистарта, сафландыра һәм язмышлар ләмен үзенә алып булганчыклана. Шуңадыр инештән су эчмиләр. Эчәр өчен гел шишмәләрнең сафы, кәүсәре кирәк дип яза Камил Кәримов. Халкыбыз элек-электән шишмәләрне чистартып, кадерләп торган. Балык Бистәсе районы халкы да искәрмә түгел. Бер авылда гына 9 шишмә булуы моңа ачык мисал. Безнең бабайлар авылыбызга нигез салган вакытта менә шушы мотор табигатьле урын сайлаганнар. Беренчедән бу тирә-як калын урманнар белән әйләндереп алынган булса, ул бик күп шишмәләргә бай урын. Безнең авылыбыз территориясендә генә, авыл эчендә генә 9 шишмәбез бар. Әйтерсеңле бу җыр нәкъ Былбыл шишмәсенә атап чыгарылган. Ул югары Тегермәнлек авылының читендә урнашкан һәм аның тарихы Былбыл Хәбир дигән шәхес исеме белән бәйле.
Элек бит безнең авылларның болыннары, урманнар күп булгач, болыннары булган Кама буенда. Су күтәрелгәчкән ул болыннар беткән инде. Менә шул болыннарга барган вакытта, анда инде халык барган җыелып, күмәкләшеп, аларында атналар буеп, шәне зирләп, кунып төнеп ятканнар. Менә шул анда күбрәк булган яшь иркенчәк булган. Элек бит хәзерге кебек магнитофоннар, ниләр булмаган, кемнең гармоны булган. Менә берсе булган шундый оста сайраучы, сызгыручы. Ул былбыл кебек, сандугач кебек сайрый торган булган. Моның кушаматы да Былбыл Хәбир исемле булган. Менә шул кешегә инде атап кушканнар Былбыл Хәбир. Менә шул Былбыл Хәбир инде шушы чишмәне систарткан, өскөрмә куйган, аны атап йөрткәннәр Былбыл Хәбир чишмәсе дип. Анасын халык телендә укыган Былбыл чишмәсе булып, Былбыл Хәбир үзе Городнар сугышы чорында Урал елгасы ягында Чабаев дивизиясендә сугышкан. Менә шунда ул ятып калган үзе. Менә ул чиштарткан чишмә бүген көндә чылтырап ага, мол сулы, авыл кешесенә карап тора. Шишмәгә шундый матур исем ябышып калган. Былбыл шишмәсеннән бер кайчан да халык өзелми. Иссидән сусаган юлчыларга да, туган якларын сагынудан сусап кайтучыларның җанына да шифа бирә ул. Югары тегермәнлек авылы халкының үз шишмәләренә булган сакчыл, игътибарлы мөнәсәбәте күпләрне сокландырырлык һәм үрнәк булырлык. Май елның иң ямлы, бакчаларның ап-ак чәчәккә күмелә торган иң матур айы. Шул ук вакытта ул иң күп хезмәт таләп итүче дә ай. Әле кишер чәчәргә өлгермәгән булсагыз, бакчачылардан бер киңәш сезгә. Кишерне сирәкләп һәм тукландырып азапланмас өчен кишер орлыкларын Ишкәннән соң калган чәй яки кахва түбе белән катнаштырып чәчегез. Кишер турында сүз киткән икән, аның файдалы үзәкләрен дә барлап узыйк. Кишкенәдән безгә үсәсен кисә, кишер аша диләр иде. Юкка гына әйтмәгәннәр, чөнки кишердә бик күп витаминнар бар икән бит. Кишернең туган ягы Әфганистан санала. Россиягә ул 16-нчы гасырда килә. Кишернең файдалы матдәләре саклансын өчен кыш көне аны балда тотканнар. Бездә бу гадәт юкка чыга, ә француз һәм немец халкында ул әле дә саклана. Кишер Б, ПП, С, Е, К төркеменә керүче витаминнарга, макро һәм микроэлементларга бай. Аның составында каротин матдәсе бар. Ул үз чиратында кеше организмында А витамины әйләнә. Белгәнебезчә, А витамины күзләр өчен бик файдалы. Шулай үпкә эшчәнлеген дә яхшыртырга сәләтле. А витамины буй үсүенә дә тәэсир итә. Әмнә кишер кимерү тешләрне ныгыта, камашларга массаж ясый. Кишерне пешереп ашаган очракта ул ишәкләр эшчәнлеге өчен файдалы. Авыз куышлыгындагы микробларны да киметә. Табиблар шикәр чире белән авыручыларга кишер ашарга кушалар. Әлеге яшелчәдәге А витаминын организм тизрәк үзләштерсен өчен кишерне көнбагыш мае яисә каймак белән ашарга кирәк. Кишерне болай да пешереп ашасаң да бик файдалы. Менә шундый кишергә әзрәк шикәр һәм йөзем кушып җибәрсәк, тагын да файдалырак була. Инде ит таркыч аркылы кишерне чыгарып, анарга әстерхан шикләве кушып, пирог та пешереп була икән бит. Борыныгыз йомшарып киттеме? Кишер согы ярдәмгә килер. 1-2 тамчы тамызсагыз, хәлегезне яхшыртыр. Бала имезүче хатыннарга һәр көндә кишер согы эчү зыян булмас. Табиблар әйтүенчә, бу сөтнең сыйфатын арттыруга китерә. Яңа сыгылган кишер согы аппетитны күтәрә. Коры тәнле кешеләргә дә кишер согы, шулай ук ши кишер кимерүдә файдага гына булыр. Үзегез үстергән яшелчәләрнең файдасын күрегез, сау-сәламәт булыгыз. Токмак борынгы жанр. Ул әле биюләр музыкасыз гына башкарылган заманнарда уктуган. Кешеләр аптырап калмаганнар, токмак әйтеп бийгәннәр. Бу узган шырлар РБ дип тә әйтергә була. Әпипә, Әнисә, бас Зинә, бие Хайбулла кебек бию көенә җырланып торган бик күп сандагы шигъри тизмәләр бүгенге көнгә кадәр сакланган. Менә токмакларның максаты биючеләргә ритм биреп, дәртләндереп туру икән. Теманың 1000 сандагы сәхифәсендә Руслан Габитов дәвам итәр. Руслан, рәхимитсез сиңа. Исәнмесез мөхтәрәм 1000 сандагы сәхифәсе тамашачылары. Без сезнең белән бүген токмак дигән төшенчәне карап китербез һәм нинди уен кораллары кулланылган икән токмаклаганда.
Әйе, біз тақмақ деген төшенчәне частушки дип тәрҗемә итәбез. Ләкин аның төшенчәсе шак кына башка, төрлерәк безнең татарда. Тақмаклар әйтелгәннәр тақмаклаганда, биегәндә, җырлаганда. Мәсәлән, янда ниндидер музыка уен коралы юк икән, алалар нинди дә булса кул астында булган уен коралы. Мәсәлән, шиләк, буш шиләк төбенә бәргәннәр дә һәм тақмаклаганнар. Уен кораллар булмаса, хәтта алкышлап торганнар, кул чабып торганнар. Мәсәлән, бас изенә, күз тимәсен үзенә. Бу инде ритм биреп тору. Биегәндә сүз әйтер өчен, бир өчен ритм биреп тору. Кул чабу башка милли уен коралларында кушып тақмаклап әйтәләр. Әйткәнемчә, милли уен коралы булмаганда, мәсәлән, гармон булмаганда, төрле кул асты әсбапларын кулланганнар. Менә хәтта шундый шигырь дә уйлап чыгарганнар. Балалар өчен әйтәгез әле, тыңлап китик әле. Кашыктан да ки чыга, пычкыдан да ки чыга, сыбызгылар сызгыра, гармуннар, гуя сыйган бар моңнар. Берсен-берсе уздыра, уста итеп биюченең аякларын кыздыра. Хәтта кирбәләге дә үзенчә җырлый белә. Мандолина, скрипка туктамый 1 минутка, флейта, быргы һәм гобой иң кулай курай бугай. Ул барабан гуя, ою уянган, атлап бара урманнан, килә даң. Һәммәсе дә моң кили, күңел серләрен сөйли. Әгәр дә аңлый белсәң, аларда уйный белсәң, музыка мәктәбендә дәрес калдырмый йөрсәң. Менә шундый кызыклы шигырь. Инде тақмакларда тагын нинди уен кораллар кулланганнар соң? Мәсәлән, иң гади, иң кулай уен коралы бу кашыклар. Сез әйтерсез, кашыклар бит рус фольклоры, һәм дөрес тә булырсыз. Ләкин кашыклар ярдәмендә руслар гына ашамый, татарлар да һәм инде безнең күрше халыклар барсында да кашык белән бәйле фольклор бардыр дип уйлыйм. Ләкин Кытайлардан башка. Кытайлар кашык белән ашамыйлар, кашык ярдәмендә. Инде тагын бер нәрсә әйтәсем килә. Менә мәсәлән, төрле уен коралларына охшатып әйтү күренеше, тақмак әйтү күренеше булган. Мәсәлән, гармоннарга охшатып тақмак әйткәннәр. Ингер-гер күвә, ингер-гер күвә, күк. Кубызга охшатып тақмак әйткәннәр. Мәсәлән, бизи бәт. Мәсәлән, кызлар, егетләр көндез басуга эшкә чыкканда яки аулакта утырганда, үзләре белән музыка уен коралы булмаганда, менә шушылай тақмаклап ала торган булганнар. Музыка уен коралларына охшатып. Инде хәтта кашыкка охшатып тақмак әйтү күренеше бар. Менә шушы күренешне мин хәзер сезгә бергәләп тыңларга тәкъдим итәм. Бездә кунакта бүген яңадан Илнар Сафин. Без бергәләп аның белән менә шушы кашыкка охшатып тақмак әйтү күренешен әйтербез. Әйдәгез әле, тыңлап китик. Сездән бер җыр, бездән бер җыр, айтырды танда, караклашы җырларга айтырды танда, караклашы җырларга айтырды танда. Ничек сезгә? Менә шулай тақмак, менә шушы җыр инде ул, әйе, тақмак әйтү күренеше. Шушының белән сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.
2002 елінің 26 августында тәуге мәртебе Татарстан Яғастыр телерадиокомпаниясы эфирға аяқ атлайды. ТНВ үсә, үзгәрә, зур үрләр яулы өзінің тамашашысын қызықлы проектлар белән сүйіндірә. Еллар өткен сайын географик кеңлікті әлбәттә зурая. Бу еллар республика тормышында нинди вакыйгалар белән истә калган, алдағы сәхифәдә бергәләп күзәтик. 20 ел Яңа Гасыр каналы эфирда. 20 ел біз Татарстандағы барлық вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2011 елның 11 майында Зенит Казан волейболчылары 3 ел рәттән һәм үз тарихларында 4 мәртәбә Россия чемпионатының алтын медальләрен яулады. Тагын бер елдан Казанның Рубин командасы Мәскәүнең Динамосын финалда отып, ил кубогы иясе булды. 2015 елның бу көннәрендә исә Казанда Вкусная Казань беренче аш-су фестивале булып узды. Bütün dünya диетологлары ярмалар арасында иң файдалы 7 ярманы билгеләгәннәр. Беренче урында карабыдай. Менә икенче урында сулы ярмасы, өченчедә арпа ярмасы, ягъни перловка. 4-нче урында тары, 5-нчедә безгә океан артыннан килгән кукуруз ярмасы. 6-нчы урында көрәндеге, 7-нче урында уникаль ярма, ул да булса җитен орлыклары. Менә бу исемлектә манны ярмасы Қызғаныш юк. Бу ярмада витаминнар башка ярмаларга караганда азрак икән. Балалар бакчасында йөргәндә нигә бу бутканы яратып бетермәгәннәр, мин хәзер менә аңлыйм. Бик күп әниләр манны буткасын безгә мактый-мактый яшаталар иде. Менә мин хаклы булган моны ашамыйча. Әмма диетологлар аны җиңел үзләштерелә ди. Шуңа да манны ярмасын ашказаны һәм эчәк авырулары белән ширләгән кешеләргә ашарга киңәш итәләр. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Иртәнге ашка манны боткасын һәрберебез пешерә белә. Бүген без сезнең белән манник ясарбыз. Аның өчен безгә кефир, манны ярмасы, май, 2 йомырка, шикәр кыма һәм инде мин бүген банан истәрмен анарга. Иң беренче иттереп кефирдән башлыйбыз. Менә мин 2 стакан кефир. Сез инде 1 стакан алсагыз да ярый. 2 стакан алсагыз да ярый, бермә-бер шулай манны ярманы саласыз. Менә монда 2 стакан манны ярмасы. 100 грамм шулай май, атлан май истибез. Йомшаган үй температурасында йомшарган майны истибез. Һәм шулай без хәзер аны изәбез, булгатабыз. Хәзер 2 йомырка истибез. Шулай. Һәм инде песок, шикәр кыма салабыз. Хәзер әйбәтләп булгатабыз. Хәзер бананнарны истибез. Шулай турап. Ни зурлыкта турасагыз да ярый. Банан булмаса бүтән яшәшә алырга, җиләк җимеш алырга, алма да ярый. Суыткычта тагын инде әзерләп куйган ризыкларыгыз бар. Шуларны алсагыз да ярый. Ничек күңелегез тели? Суыткычта ни бары, хәзинәдә ни бары ризык белән әзерләп ризыкны була. Мин инде шулай түгәрәк итеп кенә турыйм. Һәм инде камыр кабарткычы истибез. Табабызны бик әйбәтләп майлыйбыз, бик әйбәтләп майларга кирәк. Менә шулай. Савытны нинди дә алсагыз ярый. Мин инде шундый матур савытка саласым килә. Әзер катнашманы хәзер инде без табага салабыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллага тапшырып, маннигыбызны 180 градуслы кайнар мишкә 30-35 минутка куябыз. Маннигыбыз әзер булды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла, субханалла, субханалла. Менә бит ул ничек матур гына шундый
алтын су тискә кереп пеште. Менә хөрмәтле тамашачыларым, безнең манник әзер булды. Шәйләрегез тәмле булсын. Аллаһы Тәгалә исәнлекләр биреп, тәмле ризыклар ашарга гына насыйп итсен. Usta kişiler turunda biz altın kollu deybiz. Жиңе яулаганда алтын медальгә лайык булабыз. Сары яфраклы көзне дә біз алтынға теңлейбіз. Алтыннан зәркен бизәнү әйберләрен дә бик яратып тагабыз. Матур мәгънәле сүзләрне дә алтын дейбез. Кызык дөнья сәхифәсен алып баручы Миләүшә Ризванова да бүген сәхифәсен алтынга багышларга булган. Ул алтын турында иң кызыклы фактларны барлар. Алтын саз төбендә дә ялтырый. Шулай, чөнки алтын үзенең сыйфатлары белән барлык башка металлардан аерылып тора. Дөресен генә әйткәндә, алтынны гомумән металл дип атыйсы килми. Хуш, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда кызык дөнья сәхифәсе һәм алдагы минутларда сезнең белән мин, Миләүшә Ризванова булырмын. Бүгенге чыгарылышны хәтта Саискан да аңлап карар иде. Чөнки бүгенге темабыз дөньядагы иң кыйммәтле металл алтын. Алтын башка металлардан айырмалы буларак күгәрми, вакыт узу белән бозылмый. Аны эшкәртү дә чагыштырмача уңайлы. Аның эрү температурасы 1000 градуска бераз гына артыграк. Һәм ул бик матур. Башка металлардан төсе, төзелеше белән аерылып тора. Алтын металлар арасында иң беренче булып, якынча моннан 10000 ел элек табыла. Татарстан Республикасында чәчелмә алтын 1993-94 елларда Тәтеш, Актаныш, Мөслим һәм башка районнарда табыла. Иң күп алтын чыгара торган илләр ул Кытай, Австралия, Россия, Америка Кушма Штатлары, Канада, Перу, Мексика, Үзбәкстан һәм Гана. Алтынны лабораторияда бик борынгы чорлардан бирле ясап карасалар да, хәзерге көннәргә кадәр синтетик ысул белән ясый алмыйлар. Демәк, заманча химия сәнәгате дә алтынны табигатьтәге сыман итеп җитештерә алмый. Шуңа күрә алтын шактый сирәк очрый торган кыйммәтле металл булып кала. Борынгы Мисырда ук фараоннарның гәүдәсе бераз алтыннан тора дип санаганнар. Шуңа күрә аларны алтын битлек белән җирләгәннәр. Ул вакытта алтынны табу катлаулы булмаган. Аны елга балчыгын иләп җыйганнар. Алтын аз булгач, аның бәясе дә кыйммәт булган. Бакыр кебек күп булса, алтын бәясе дә зур булмас иде. Безнең табигать мөгъҗизаларга бик бай. Мен калса, алтын шул мөгъҗизаларның берседер. Кызык дөнья сәхифәсендә сезнең белән мин Миләүшә Ризванова булдым һәм эстафетаны Айваз белән Әдиләгә тапшырам. Җәй әйләнәсе ишек алларын, балконнарны, бакчаларны ямьләп, шау чәчкәдә утырган бу матурлыкка кем генә битараф калыр икән? Үзе матур, үзе чыдам, үзе озын гомерле булганга әлеге чәчәкне безнең як бакчачылары айрыша ярата. Һәм сүз әлбәттә петуния турында. Петуния. Хуҗабикәләрнең яратып үстергән гөле ул петуния. Аны бакча гөлләре арасында лидер дип атарга була. Купшы петунияны айрыша еш очратырга мөмкин. Бакчачылар аны күп итеп чәчәк атканы өчен һәм әрсезлеге өчен яратып утырта. Бу гөлнең чыгышы Көньяк Америка, әтүгәлрәк әйтсәк Бразилия. Петунияның 15-тән 40-ка кадәр төре билгеле. 100 ел дәвамында барлыкка килгән гибридлар арасында 1 еллык бакча сортлары да, балконда үсә торган төрләре дә бар. Петунияларның күбесе талымсыз, тик шулай да кайбер кагыйдәләрне үтәү мөһим. Гөлне нинди генә ысул белән утыртсак та, үсемтеләргә дөрес температура режимы 23-25 градус җылылыкта тоту, каплап тоту һәм үз вакытында су сибеп тору кирәк. Беренче 7-10 көнне марганцовкалы су белән сиптиреп торсагыз яхшы ди белгечләр. Ә инде беренче үсемтеләр күренә башлагач, ашлама кертә башларга да вакыт. 1-2 яфрак чыкканнан соң үсемтеләрне айырып утырталар. Бу гөл су ярата, тик дым белән артык тырышырга кирәкми. Су күп булса, төрле авыруларга китерү мөмкин. Петунияны ачык җиргә күчереп утыртканчы, алдан ачык һавада чыныктыруда урынлы булыр.
Май елның иң ямлы, бақшаларның ап-бақ шешеккә күмелә торган иң матур айы. Шул ук вакытта ул иң күп хезмәт таләп итүче дә ай. Әле кишер шешәргә өлгермәгән булсагыз, бакчачылардан бер киңәш сезгә. Кишерне сирәкләп һәм тукландырып азапланмас өчен, кишер орлыкларын эшкәннән соң калган чәй яки кахва түбе белән катнаштырып чәчегез. Кишер турында сүз киткән икән, аның файдалы үзлекләрен дә барлап узыйк. Кичкенәдән безгә үсәсен кисә, кишер аша диләр иде. Юкка гына әйтмәгәннәр, чөнки кишердә бик күп витаминнар бар икән бит. Кишернең туган ягы Әфганистан санала. Россиягә ул 16 гасырда килә. Кишернең файдалы матдәләре саклансын өчен кыш көне аны балда тотканнар. Бездә бу гадәт юкка чыга, ә француз һәм немец халкында ул әле дә саклана. Кишер Б, ПП, С, Е, К төркеменә керүче витаминнарга, макро һәм микроэлементларга бай. Аның составында каротин матдәсе бар. Ул үз чиратында кеше организмында А витамины әйләнә. Белгәнебезчә, А витамины күзләр өчен бик файдалы. Шулай үпкә эшчәнлеген дә яхшыртырга сәләтле. А витамины буй үсүенә дә тәэсир итә. Әмма кишер кимерү тешләрне ныгыта, камашларга массаж ясый. Кишерне пешереп ашаган очракта ул ишәкләр эшчәнлеге өчен файдалы. Авыз куышлыгындагы микробларны да киметә. Табиблар шикәр чире белән авыручыларга кишер ашарга кушалар. Әлеге яшелчәдәге А витаминын организм тизрәк үзләштерсен өчен кишерне көнбагыш мае яисә каймак белән ашарга кирәк. Кишерне болай да пешереп ашасаң да бик файдалы. Менә шундый кишергә әзрәк шикәр кымы, йөзем кушып җибәрсәк, тагын да файдалырак була. Ә инде ит таркыш аркылы кишерне чыгарып, анарга әстерхан шикләве кушып, пирог та пешереп була икән бит. Борыныгыз йомшарып киттеме? Кишер согы ярдәмгә килер. 1-2 тамчы тамызсагыз, хәлегезне яхшыртыр. Бала имезүче хатыннарга һәр көнне кишер согы эчү зыян булмас. Табиблар әйтүенчә, бу сөтнең сыйфатын арттыруга китерә. Яңа сыгылган кишер согы аппетитны күтәрә. Кыры тәнле кешеләргә дә кишер согы, шулай ук ши кишер кимерүдә файдага гына булыр. Үзегез үстергән яшелчәләрнең файдасын күрегез, сау сәламәт булыгыз. Казаннан 30 яшел үзән шәһәреннән берничә чакрым ераклыкта урнашкан Зөя утравы бик күп тарихи серләр саклый. Төрле язмыш, катлаулы тарихи сынаулар узган Зөя утравы бүген танымаслык булып үзгәрде. Үзенчәлекле архитектура һәйкәлләре комплексы Татарстанда туризмны җәелдерүдә саллы өлеш кертә. Аның төзелү тарихы да бик үзенчәлекле. Заманында Зөя утравында шәһәрчекне Явыз Иван 24 көн эчендә 75 мең кешедән төзеткән дип сөйлиләр. Казаннан 50 чакрым ераклыкта гаҗәеп табигатьле, бай тарихлы утрау урнашкан. Аны бер ягыннан Идел, икенче ягыннан Зөя елгасы урап алган. Кайчандыр әлеге территориягә Россия тарихындагы иң явыз патша Иван Васильевичның күзе төшә. Казанга үтеп кергәнче гаскәре белән Зөядә туктала. Әлеге территорияләрне ныгытма төзеп уратып ала. Хәрби шәһәрчекне 24 көн эчендә күтәрергә карар бирә. Ул чорда төзелеш өчен күбрәк таш кулланылса да, тизрәк булсын дип крепостьне агачтан салырга хәл кылына. Түбән Новгородта буралар бурап, Идел буйлап аларны Зөя утравына китертәләр. Ныгытма эчендә руханилар, гаскәриләр һәм укчылар яшәгән. Әдибар буенча аларның ашатучы, юындыру, киендерү ягын кайгыртучы сәүдәгәрләр белән һөнәрчеләрдән торган бистә кешеләре урын алган. Перед нами Иоанн Васильевич IV, впоследствии названный Грозным. 1552 елда басып алучы Явыз Иванга нибары 22 яшь кенә була. Аның образын профессор Герасимов Мәскәүдәге антропология институтында торгыза. Бу манекен буенча без яшь патшаның озын буйлы, төз гәүдәле булганлыгын күрә алабыз. Күзләре кылый, бу аның туганда алган җәрәхәтләре белән бәйле. Өстендә ул вакытта модада булган көнчыгыш кафтан, доспехлары алтыннан коелган. Аларда ил хакимлеге символы 2 башлы бөркет образы сурәтләнгән. Казан ялап алынганнан соң әлеге утрауда ширкәүләр, монастырьләр күпләп төзелә башлый. Иязне контрольдә тоту өчен стрелец билгеләнә. Әлеге һөнәр бигрәк тә Иван IV идарә иткәндә популяр була. 1555 елда стрелецларның саны 12 мең дип исәпләнелә. Бу вазифаны үтәүче һөнәрияләре башка илләрдә дә була. Әйтик, Европада аларны мушкетер, аркебузерлар дип атап йөрткәннәр.
Перед нами старинные документы, так называемые столбцы. Сезнең каршыгызда борынгы документлар, алар столбцы дип атала. Документны тутырганда бер биткә икенчесе беркетелеп барган. Нәтиҗәдә ул багананы хәтерләткән. Бу документка нәрсә теркәп барганнар соң дип сорарсыз. Анда борынгы аксөякләр нәселеннән булган дворяннарның фамилияләре язылган. Исегездә булса, Пушкинның Алтын балык әкиятендәге карчык та нәкъ менә столбовой дворянка булырга хыяллана. Музейның һәр залын үткән сайын чырлар алмашына. Әйтик, бу залда Петр I идарә иткән чыр. Зиянең баш полицмейстер канцеляриясе. Хәрби императорның ришвәтчелеккә каршы карары белән таныша. Әлеге проблема 18-нче йөз башында да актуаль булган. Утрауның Рождественская мәйданында 18-20 йөзләрдә сәүдә иткәннәр. Айрым игътибарны Мишан Агафоновның кибете җәлеп итә. Музейның бер залында аңа реконструкция тәкъдим ителә. Наряду с макетами продуктов. Азык-төлектән кала киштәдә 19-нчы гасырда Польшадан кайтарылган үлчәүне дә күрә аласыз. Ул Агафоновның зур горурлыгы була. Сату өчен керосин лампалары, самоварлар тәкъдим ителгән. Сатучының үтүк тупламасы да бар. Иң кичкенәләре белән күлмәк сыр араларын, якаларны үтекли торган булганнар. Агафоновның кибете бинасы бүгенге көнгә кадәр сакланылган. Сез аны Рождественская мәйданында күрә аласыз. Зия тарихы музейының тагын бер кызыклы залы 20-нче гасыр башындагы гимназияга багышлана. Биредә музей хезмәткәрләре шул чор мөхитен тудырырга тырышкан. 20-нче йөз башында 5 уку йорты булганлыгы билгеле. Һөнәрчеләр мәктәбеннән алып гимназияләргә кадәр. Ул вакыттан берни дә үзгәрмәгән кебек. Шул ук өстәлләр, киштә, такта, тик менә каршыдагы портретлар гына башка. Биредә Пушкин, Карамзин, Николай II, Державин, Аксаковныкылар тәкъдим ителә. 2023 ел Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы. Бу уңайдан Казанда 31 марттан 30 сентябрьгә кадәр муниципаль берәмлекләр арасында бәйге форматында мәдәният көннәре уза. Берничә муниципаль берәмлекнең уникаль мәдәни коды белән без инде таныштык. Шират Апас һәм Менделеевск районнарында. Кунакларыбыз Апас районы мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе Айрат Гайнетдинов белән Менделеевск районының үзәкләштерелгән клублар системасы директоры Рәйхана Фәрхетдинова белән шул хакта сөйләшербез. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Исәнмесез. Әйдәгез башкорт алфавит буенча. Апас. Әйе. Ниндирәк программа көтелә икән? Инде безнең менә сез әйтеп узганча Татарстанның мәдәни башкаласы бәйгесе кысаларында 13 майда Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Апас муниципаль районы мәдәният көне узачак. Без бу ел вакыйгасына бик ныклап әзерләндек инде. Әле мин кайсы бер вакыт уйлап йөрим, каш ясыйбыз дип күз чыгармасак ярый дип тә. Өметләрне акларга тырышачакбыз. Инде безнең көндезге 2дә Тинчурин театрында Апасның мәдәни тормышы кайный башлаячак. Ул инде безнең башланып китәчәк. Төрле интерактив мәйданчыкларда үзебезнең төбәктән чыккан данлыклы шәхесләр, сәнгать, әдәбият әһелләре, артистларга багышланган мәгълүмати стендлар һәм инде әлбәттә районыбыз халкының үткәнен, бүгенгесен күн күрешен чагылдырган төрле күргәзмә экспозициялар белән. Шунда ук инде безнең районда яшәүче татар, рус, чуаш милләтенең төрле тәм-томнарын һәм инде аш-суларын да тәкъдим итеп узачакбыз. Инде кайберләрнең инде без әлбәттә менә русларның тәмләткечләр белән кәбестә тузлау, чуашларның инде эксклюзив исемлекләре сыра ясау һәм инде безнең татарга хас булган легендар җаим-җаеп токмаш кисүне безнең серләренә дә төшендереп узачакбыз. Айрат әфәнде, беләү кайсы ноктага басасын, рекламаны тәм-томнан башлады. Килә аласыз, ашый аласыз. Сезне көтә тәмләткечләр дип шуннан башлады бу. Шуңа чакыру булырга тиеш түгел бит инде. Менә теләкләре булганнар инде бу эштә үзләрен сынап карарга да мөмкиннәр дип әйтүбез инде. Һөнәрчеләр пишмагы бармы? Һөнәрчеләр пишмагы менә ул җиренә барып җитәбез. Театрның 2нче этажындагы фойесында инде безнең әлбәттә агачтан бизәкләп төрле әсбаплар, җиһазлар, сувенирлар ясау
қалфақ, хәсите, түбәтә шигу, кәржин үру, сауыт сабаға бизәкләр төшеру, аннан келіп инде дисбе түзу, муенсалар түзу буенча ұстазлық дәрістері, мастер-класслар узачак теләүчеләргә, һәм инде әлбәттә гипстан сыннар ясау, шамаилләр, картиналар, рәсемнәр дип әйтәбез, татарчалатып әйткәндә ясау, һәм инде тимерчелек һөнәре буенча тимердән төрле шүкеп, төрле матур җиһазлар, әсбаплар, сәнгать әсәрләре дип тә әйтеп булайын кайберләрен. Шул остаханәләрдә, иҗат остаханәләрдә Казан тамашачысында зур кызыксыну уятыр дигән өметтә калабыз инде. Саат 2-дә башлана, тамаша концерты ничәдә? Инде безнең минең бәйрәмнең кульминациясе ул әлбәттә апасының горурлыгы, мәдәни хәзинәсе исеме астында узучы апасының сәнгать осталарының бәйрәм концерты. Без инданда иң-иңнәрен алып киләчәкбез, каймакларын гына, шуның өчен осталары дип яздык. Һәм инде әлбәттә иң беренче нәүбәттә безнең чыгыш ясаячак республика күләм билгеле булган халык коллективлары, аннан килеп инде районыбызның мәдәният йортлары каршында эшләп килүче, төрле жанрда иҗат итүче безнең коллективларыбыз, төркемнәребез. Һәм инде әлбәттә безнең менә Татарстанның халык артистлары Илсур Сафин, Фердинанд Салаховларның эшен дәвам итүче татар эстрадасының киләчәге дип әйтергә дә була торгандыр. Бүгенге көндә республика күләм конкурсларда лауреат исемнәре алган яшь җырчыларыбыз да чыгыш ясаячак һәм тамашачыларның күңеленә хуш килер дигән өметтә калабыз. Шуны да өстәп куй, керү бушлай һәм яшь шикләве юк. Балалар өчендә программалар, күргәзмәләр бар иде. Кыска гына вакыт аралыгы эчендә бар әйберне дә җиткереп әйтеп бетереп булмый. Шуның өчен инде кайберләр инде безнең сер булып та калырга тиеш. Балалар өчендә, өлкәннәр өчендә, урта буын кешеләр өчендә безнең кызыксындыру чаралары бар. Килегез, көтәбез. Шәп булачак. Менә бу 13 май көнне бездән көтелә, бүген гөрләп ята бит әле Менделеевск районының шушы мәдәни чарасы. Ничегрәк? Бүген без башкалабызның Ленин исемендәге мәдәният сарайында үзебезнең тамашабызны күрсәтәбез һәм кунакларны көтеп калабыз. Безнең тамаша 2нче этажда фойеда башланып китә сәгать 4-тән. Анда безнең данлыклы кешеләребез Петр Ушков белән Дмитрий Менделеев кунакларны каршы алачаклар. Аннан соң безнең фойеда күргәзмәләр эшли башлый. Шәхсән үзләреме? Шәхсән үзләре. Ondan bizning күргәзмәләр эшли башлаячак. Анда театрал инсталляция, һәр кеше фотосурәткә төшә ала, керамикадан, агачтан кисеп ясау, аннан соң үләннән җәймәләр үрү, һәр кеше анда катнаша ала һәм үзе белән кичкенә генә алып китә ала, үзе эшләгән эшләрне алып китә ала. Һәм дә инде безнең районыбыз күп милләтле район, һәр милләт үзенең милли ризыкларын әзерләп алып киләячәк. Олар белән сыйлыйбыз кунакларны, һәр кунакта аннан авыз итә алачак. Менә шундый күренеш була безнең. Сәгать ничәдә башлана? Безнең сәгать 4-тә башлана. 4-тә күргәзмәсе, программа дип әйтик инде. Концерт программабыз башлана безнең 17 сәгать 30 минутта. Концерт программабызда данлыклы безнең Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә билгеле булган Россиянең атказанган коллективы Шаян катнаша, Татарстанның атказанган халык коллективы Кристалл катнаша. Кристалл безнең 10нчы елда созвездие йолдызлыкта Гран-прига лайык булган иде. Аннан соң үрнәк бию коллективы Шатлык катнаша. Ул быелгы созвездие йолдызлык фестивалендә Гран-прига лайык булды. Безнең күренекле ансамбльләребез, Мари коллективлары, Утмурт коллективлары, күренекле җырчыларыбыз, лауреатлар, лайык булган артистларыбыз катнашачак. Менә шулар. Бер сорау бирим инде. Менә Айрат әфәнде бездә ашаталар дине. Сездән ашаталар микән? Була диде. Ашаталар. Мин әле һаман Айрат әфәндең ашан уйлап утырам. Биреп тә җибәрәсез. Сез дә биреп җибәрәсез. Алайса монда килмичә мөмкин түгел инде. Уразаларыңны ул көнне калдырып торырсыз. Шуңа күрә уразадан соң иштирәләр. Күргәзмәдә әйтеп үтәсем килә безнең Россиягә танылган 2 завод, химия заводы, Карпов исемендәге аммоний заводы үзләренең продукциялары белән шаккаттырачаклар. Һәр кеше үзен химик итеп хис итә алачак анда катнашып. Бик зур рәхмәт. Менә шундый
тулы һәм шул вакытта җәлеп итәрлек итеп сөйләгәнегез өчен, демәк, көтәбез үзебезнең тамашачыларны сезнең күркәм чараларда. Чакырып калабыз. Бик зур рәхмәт. 2 сәгать сизелмидә үтеп китте. Язның жылы май кояшы күктә генә түгел, күңелләрегездә дә балкып торсын. Көндәлек мәшәкатьләрдән беразга гына булса да туктап, язның матур мизгелләренә сокланырга вакыт табыйк. Сезнең белән эфирда Монтара тапшырмалы барышлары Дилә Сәфәрова һәм Айваз Сабиров булдылар. Исән, имин булыгыз.